أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram musulman qardaşlar. Инде хәзер Аллаһның рәхмәте белән динебезгә юл ачылганга 20 еллап вакыт бар. Советлар Союзының тараласы соңгы елларыннан башлап, бүгенге көнгә кадәр инде хайран вакыт узды. Һәм шушы динебездә намаз укыган хәтта бер буын яңа кешеләр барлыкка килде. Шулай да динебез таралса да, һәм намаз укучылар саны артса да, кай вакытта мөселманнарның үзләренең тотышы белән яки аларның шушы җәмгыятьтәге башка кешеләр белән мөгамәләсе белән без бик үк канагать түгел. Хәтта намаз укыган мөселман кешесе дә үзеннән бик канагать түгел. Менә шушы динебездә булган кайбер кимчелекләр, диндә булып та камилләшеп бетә алмавыбызның сәбәбе нәрсәдә икән соң? Бер караганда Аллаһ Тәгалә безгә бик күп мөмкинчелек бирде. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә һәр мөселман кешесендә, хәтта мөселман булмаган кешесенең дә туган баласын мөселман итте. Мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә, бөтен балада мөселман булып туа ди. Иман белән туа ди, Аллаһка ышанып туа ди. Димәк, безнең иң беренче күңелебезгә салынган ырлык ул мөселманлык, иман, Аллаһка ышану. Һәм аннан соң инде үсә төшкәч, туганнан соң ата-ана шушы баланы үзгәртә ди Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям. Менә шуңа күрә дә иң беренче үзебездә булган кимчелекнең яки динебездә теге ничектер ихлас булмавыбызның бер сәбәбе ул ата-анадан килгән тәрбия. Кай вакытта ул тәрбия дөрес була, кай вакытта ул дөрес булмый. Мәсәлән, хәзерге күп кенә олы кешеләр бит нишләп намаз укымыйсыз дип сорагач, алар әйтә, безне өйрәтмәделәр ди. Безнең яшь чакта булмады ди. Димәк, гаип кемдә? Гаип ата-анада. Җәмгыятькә, сәясәткә, ниндидер дәүләт режимына сылтамыйбыз, ата-ана. Чөнки баланы тәрбияли ата-ана. Инде, мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы кешегә керткән үзгәрешләр, алар аны үзгәртә кардиналь рәвештә. Әйтик, кеше туган чиста кагаз, мөселман булып, Аллаһка ышанып, һәм шушы Аллаһка буйсынам дип яшәп, һәм аннан соң шушы җанны сындыра башлыйлар, вата башлыйлар. Башка байлыклар, башка өстенлекләр, башка юнәлешләр һәм башка юллар аңа күрсәтәләр. Һәм кеше инде шуннан соң элекеге туган фитрасын, иманын унатып җибәрә дә, менә тормышның асалы шунда икән ди. Тормыш мәгънәсе менә монда икән ди, үзенә башка юлны таба. Әмма инде шушы диндә булып яшәгән кешеләр, намаз укыганнар, ураза тотканнар, ла илаһа илляллаһны белгәннәр, алар да үз күңелләрендә ниндидер бер көрәшү күрәләр. Ягъни кай вакытта начар яклары җиңгеп, кешенең холкы үзгәреп китә, ямсыз гамәлләр, начар эшләр, гынахлар кылып җибәрә. Менә бу гынахка тартылу дигән нәрсә кешенең күңелендә шулай ук бар. Ләкин аны җиңәргә була, аның белән көрәшергә була. Моның өчен кешегә Аллаһы Тәгалә белән булган элемтәне яхшыртырга кирәк. Менә хәзер инде Аллаһка ышанган, намаз укыган кешенең төп проблемасы ул ихласлык юк. Нәрсә соң ул ихласлык? Ихласлык ул аль-халаса чистарту дип тәрҗемә ителә. Нәрсәдән чистарту? Йөрәгеңне Алладан кала бөтен әйберләрдән чистарту. Ягъни нәрсә генә эшләсәң дә Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен эшләү. Менә хәзерге мөселман кешесендә бу бар микән? Эшләсә дә Аллаһ ризалыгы өчен эшли микән? Я булмаса намаз укыса да Аллаһ ризалыгы өчен эшли микән? Ихласлылык бит ул шулай ук тыгыз бәйле Аллаһы Тәгаләне ярату белән. Ягъни мөселман кешесе Алланы ярата микән? Мәсәлән, элек гарәпләр Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллямгә без иман китердек дигәч, әмәннә дигәч, Аллаһы Тәгалә аларга Коръәндә җавап бирә: сез иман китермәдегез, сез ислам кабул иттегез ди. Ягъни ислам кабул итү белән иман китерүнең мәгънәсе нәрсә белән аерыла?
Иман китерү ул димәк җаның, тәнең белән Аллага ышанып, аңа бирелү һәм аңа гына гыйбадәт кылып, аның гына ризалыгын эзләү. Ислам кабул итү ул бары буйсыну. Буйсынырга була куркып та, буйсынырга була яратып та, буйсынырга була куркып хәтта дөньядагы кешеләрдән дә. Буйсынырга була шулай ук нәрсәдер өмет итеп тә, мәсәлән, акча, дәрәҗә һәм башкасын. Менә шуңа күрә дә хәзерге заман кешеләре бәлки күбесе иманлы түгел, мөселманнардыр, буйсынучылардыр. Аллага буйсынганнар, әмма иман бармы? Аллага гына ышанып, Алладан гына өмет итү бармы? Мәсәлән, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, зур кыюлыкларның берсе ди, әйтик, залим, тиран түрәгә аның хаклы түгел икәнен әйтү. Менә без бүген хаклы булмаган кешегә, гаделсез кешегә, син гадел түгел, син хаклы түгел дип әйтә алабызмы? Бик сирәк кеше моны әйтә ала. Чөнки ул хезмәт хакын югалтырга курка. Куркуга дәрәҗәсен югалтырга яки башка нәрсәне. Бүгенге көндә мөселман кешесе иң яхшы, иң хәерле өммәтме? Аллаһ Тәгалә әйтә бит, бисмиллаһир-рахманир-рахим, "Кунтум хайра умматин ухриҗат лин-нас та'уруна бил-магруфи ва танхауна ганил-мункар." Сез шушы җир йөзендә иң яхшы өммәт булдыгыз, әмма ни сәбәпле? Яхшылыкка чакырып, начарлыктан тыйган өчен ди. Яхшылыкка чакырып, начарлыкка тыю бүгенге көндә һәрбер кеше аны үз вазифасы дип уйлыймы, мөселман кешесе? Ул бәлки уйларга мөмкин үзенең тормышын, үзенең кисәсе генә тулы булуын, аның гаиләсе генә имин булуын. Ягъни Аллаһ ризалыгы өчен дип Аллаһы Тәгалә кушкан эшне ул эшләмәскә мөмкин. Я булмаса шул ук мөселман кешесе дә берәр нинди яхшылык эшләсә, ул өмет итми микән кемнәндер тагын рәхмәт. Алладан кала. Чыннан да бит, мәсәлән, бар шундый хәзер бик яш очраклар, кешеләр яхшылык эшлиләр дә, моның белән мактаналар. Моны әйтеп куялар. Менә күп кеше хәзер Инстаграмда утыра. Бит Инстаграм нәрсә ул? Яхшылыгың белән мактану яки начарлыгың белән мактану. Икесе дә мөселман кешесе өчен туры килә торган әйбер түгел. Яхшылык белән мактансаң савабы бетә, начарлыгың белән мактансаң аның гынахы арта. Чыннан да хәзер мөселманнар бит яхшылыкларын, эшләмәгән яхшылыкны күрсәтеп, ниндидер изгелекне интернет яссылыгына әйләндереп кайтардылар. Ниндидер бер-берсенә дипломнар, рәхмәт сүзләре, бер туктамый бер-берсен мактаганны яраталар. Менә шушылар арасында, шушы шаукымда эшләгән изгелек Аллаһ ризалыгы өчен генә дигән ният югалып китми микән? Әгәр дә мөселман кешесе Алладан гына рәхмәт өмет итсә, Алладан гына аннан ниндидер ризалык теләсә, өмет итсә, бәлки аның хылкы да, намазы да, үзен тотышы да икенче булыр иде. Бәлки генә түгел, мин ышанам, ул чыннан да шулай. Аллаһ ризалыгы өчен дип яшәсә мөселман кешесе, ул бик зур эшләр эшли ала. Аллаһы Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, 10 мөселман кешесе ди 100 мөселман булмаган кешегә тора ди. Әмма ни сәбәпле? Ихлас булу сәбәпле. Бер мөселман кешесендә 10 мөселман булмаган кешенең потенциалы һәм көче ята. Сәбәп нәрсәдә? Ихласлыкта. Аллаһ ризалыгы өчен генә яшәүдә һәм эшләүдә. Әгәр дә инде бу ният булмаса, икейезлегә әйләнәбез. Ягъни Алладан кала тагын кемнәндер рәхмәт көтеп, кемнәндер әйтигәндә хуплау сүзе көтеп, рәхмәт әйтмәсәләр күңелләребезне төшереп, шуның белән буйыгып яшибез. Бит төп рәхмәтен, төп хуплауны без алырга тиешбез Алладан. Хәтта Алладан алган кеше, Алладан алганына ышанган кеше, ул бер вакытта да күңеле төшми. Ул һәр вакыт күтәренке кайф белән йөри һәм һәр вакыт изгелекне эшли, хәтта аның изгелегенең нәтиҗәсе аның үзенә яки башка кешегә күрелмәсә дә. Менә шуңа күрә бүген бәлки мөселманнар пассивтыр. Алладан кала тагын кемнәндер яхшылык өмет иткәнгә, яхшылык көткәнгә. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, шушы ниятебезгә, шушы йөрәкнең чисталыгына безгә әйләнеп кайтырга кирәк. Алланы гына яратып, аннан гына өмет итеп, һәм әлбәттә инде Аллаһ ризалыгы өчен генә гамәлләр, эшләр, сүзләр кылып, хәтта
Аллаһ ризалыгы өчен дип, менә Алланы яратсаң, үзеңне үзгәртергә дә җиңелрәк. Кеше бит менә кемгәдер гашыйк булгач, үзенең үзгәрүен сизә. Элек эшләмәгән эшләрне эшли башлый ул. Әллә нинди ахмаклыкларга кирип китәргә мөмкин, яки киресенчә ниндидер кыюлыклар эшләргә мөмкин. Менә чыннан да Алланы яратсак һәм аның ризалыгын өмет итсәк, без дә үзебезнең күңелебездә, тышкы ягыбызда үзгәреш сизәрбез. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.